Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Хақсыз рәнҗетелгәннәр, бүген сәяси репрессия корбаннарын искә алабыз. Минем әтием шушы репрессияга эләкте. Без нинди нужалар гына күрдек, ни генә күрмәдек. Табигатькә яңа караш. Татнефть компаниясе бәйгесе нәтиҗәләре билгеле. Возможно, кто-то из них попадет в компанию ПАО «Татнефть» и продолжит те традиции, которые здесь заложены. Әлмәт футболчылары Ильяулы. Задачу ставил перед командой попасть в тройку чемпионата РТ и выход в чемпионат России по мини-футболу. Бүген репрессия корбаннарын искә алу көне. 1991 елдан башлап традицион рәвештә бу көнне илебез күләмендә матәм акцияләре, митинглар, уку йортларында хәтер дәресләре уздырыла. Сәяси репрессия корбаннарын искә алу көненә багышланган митинг колабызда да узды. Хәтер мәйданында урнашкан һәйкәл янында Совет хакимияте елларында сәяси корбан булган әлмәтлеләрне искә алдылар. День памяти жертв политических репрессий. Бу көн ил тарихында миллионланган кеше нигезсез хөкем ителгән, лагерьларга җибәрелгән, гомереннән һәм иркләреннән мәхрүм ителгән үткәннәрнең фаҗигали битләрен искә төшерүче кайгылы дата. Митингта сәяси репрессияләрдән зыян күргән, язмышлары бозылган һәм гаиләләре төзәтеп булмый торган югалтулар кичергән кешеләрнең исемнәре яңгырады. Нашим ветеранам, которые уже на протяжении 30 почти лет держат в памяти и хранят историю. Историю своей семьи. Историю своего рода, тех своих родных и близких, которые именно в годы несправедливости, становления и рождения нашей страны были задеты те чувства, те ценности в семье, которые касалось ваших родных и близких. Әлмәт муниципаль районында сәяси репрессия корбаннары советы 1996 елның ноябрендә оештырылган. Аның исемлегендә 79 кеше булган. Хәзерге вакытта иҗтимагый оешма 60 кешене берләштерә. Сәяси репрессия корбаннарының Әлмәт иҗтимагый оешмасы рәисе Әнисә Гәрәева искәртеп үткәнчә, шәһәрдә репрессияләрдән гаиләләре зыян күргән кешеләр, бу котышкыч елларны кичергән кешеләр яши. Нас остается очень мало, но мы существуем и живем как в укор прошлому и напоминание будущему, чтобы такое больше не должно повториться. Из жизни можно выбросить те годы, забыть обиды можно навсегда, но памяти того, что пережито, не вычеркнуть, не выбросить нельзя. Җыелучылар арасында репрессия корбаннарының туганнары, иҗтимагый оешмалар вәкилләре, яшьләр, кайгыларын һәм бердәмлекләрен белдерергә килгән шәһәрнең битараф булмаган кешеләре дә бар иде. Митингта катнашучылар сәяси репрессия корбаннарын искә алу мемориалына чәчәкләр салды һәм аларны 1 минут тынлык белән искә алды. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Репрессия корбаннарын искә алу көнен Азнакайда да билгеләп уздылар. Бу көнне райондашлар репрессия корбаннары истәлегенә куелган һәйкәл янына җыйналды. Һәр елны 30 октябрьдә Россиядә һәм СССРның элекеге илләрендә сәяси репрессия корбаннарын искә алу көнен билгеләп үтәләр. Бу кайгылы тарих бите Азнакай районында читләп үтмәгән. 1923-1953 еллар аралыгында җирлектә яшәүче 600-дән артык гаилә хокуксызлык корбаны булган. Аларның язмышына халык душманы тамгасы сугылган. 2 яшьтән ятим калдылар, әтин алып киттеләр. Шуннан бирле нураны күрсәттеләр безгә. Ятимлекне, хәерчелекне, душман булдык без.
Менә яңа Алланың рәхмәте белән дөньялар иминләрендә дөньяның рәхәт ягын яңа рәхәт итеп яши башладык. Үткәнне төзәтеп, тарихны яңадан язып булмый, ләкин аннан дәресләр алу безнең әхлаки бурычыбыз диләр чарада катнашучылар. Алар арасында бик күп галимнәр, язучылар, сәнгать әһелләре, гади колхозчылар, бит күпме еллар алар халык арасында чыгарга куркып, башларын күтәргә куркып яшәгән буын. Күпләр инде аның хәзер инде балалары да үлеп бетте, шулай да менә шушылай искә алу бик дөрес гамәл һәм киләчәктә дә дәвам итәр дигән теләктә калам инде мин. Без аларны онытырга тиеш түгел. Район һәм шәһәр халкы гаепсез җәфа чиккән кешеләрнең якты истәлеген саклый, һәйкәл тирәсен карап җыештырып тора. Без озак тапкыр җыештырганда бер әби шушында памятникның карыена килде дә утырып җылады. Эй, менә хәзер рәхәттә яшибез бит. Минем әтием шушы репрессияга эләкте. Без нинди нужалар гына күрдек, ни генә күрмәдек. Хәзер бит рәхәт яшибез. Балалар рәхәт яшәгез дип, менә күз яшьләрен агыза җылады. Митингта катнашучылар райондашларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Иң мөһиме, ул еллардагы фаҗигаләр бер кайчан да кабатланмасын. Гаепсездән гаепле булганнарны онытырга хакыбыз юк дип, азнакайлылар бүген сияси курбаннар истәлегенә куелган һәйкәлгә кызыл канәферләр салдылар. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Әлмәттә Россия креатив атналыгы форумы башланды. 2 көн дәвамында калабыз һәм республикабыз тарихында беренче тапкыр Россия иҗади атнасы кысаларында илнең төрле почмакларыннан 80-нән артык белгеч шәһәр үзенчәлеген үстерү буенча кейслар һәм идеяләр белән уртаклашачак. Шулай ук архитектура, мәдәният, технология һәм урбанистика турында сөйләшәчәкләр. Форумның төп максаты иҗади индустрияләрне стратегик үстерү өчен комплекслы чаралар эшләүдә Татарстан Республикасы потенциалын тәкъдим итү. Чара Татарстан Республикасының креатив индустрияләр өлкәсендә мөһим вакыйга һәм әйдәп баручы федераль һәм региональ экспертларны, хакимият органнары, креатив бизнес, тикшеренү үзәкләре һәм үсеш институтлары вәкилләрен, медиа, базар уенчыларын берләштерәчәк. Впервые за годы проведения этого мероприятия, что принимающая сторона не является столицей регионального уровня, а проходит в столице нефтяного уровня, в нефтяной столице. Поэтому очень хочется, чтобы как можно большее количество представителей креативных индустрий, руководство города, руководство городов Юго-Востока взяли максимально полезно, максимально много информации от тех спикеров, которые сюда приезжают. Әлеге эшлекле мәдәни очрашу турында тулырак алдағы чыгарышларда күрә алачаксыз. 4-нче ел рәттән калабызда Татнефть компаниясе оештырган масштаблы экологик бәйге уза. Бу еллар эчендә проект күп кенә укучылар өчен экологиянең практик дәресе һәм табигатьне саклауга өлеше юность лагерендә җиңүчеләрне һәм призерларны бүләкләү тантанасы узды. Мы постараемся сделать все, чтобы Олимпиада стала ярким событием в вашей жизни. Балаларда икенчел ресурсларны саклау гадәтен үстерү, бу процесска аларның гаиләләрен җәлеп итү һәм чүп-чар күләмен киметү, кыйммәтле ресурсларны эшкәртүгә җибәрү. Бу проектның төп максаты. Бәйге кысаларында укучылар 2 төрле икенчел чимал җыя: пластик, пэт шешәләр һәм капкачлар, полиэтилен, полипропилен һәм кулланылган автомобиль шиналары. 4 ел эчендә укучылар 35 тоннага якын пластик һәм 18 меңнән артык иске автомобиль шиналарын җыйган. Узган уку елның гомуми нәтиҗәләре дә сокландыргыч: 18 меңнән артык шина һәм 9 тонна пластик. Как раз те люди, которые... Нәкъ менә экология мәсьәләләренә битараф булмаган кешеләр бу. Алар мөгаен үз юлларын укуда, эштә дәвам итәрләр. Бәлки аларның кайберләре Татнефть компаниясенә эләгеп, биредә нигезләнгән традицияләрне дәвам итәр. И продолжить те традиции, которые здесь заложены. Сезон нәтиҗәләре буенча бүләкләү тантанасында лидер мәктәп, лидер сыйныф һәм лидер укучы номинацияләрендә алдынгылар билгеләнде. Узган уку елында Әлмәт шәһәренең 13-нче урта мәктәбе пластик җыю буенча җиңүче булды. Я благодарна своим классным руководителям. Мин класс җитәкчеләренә, үз коллективыма, үз администрацияма рәхмәтле. Алар безнең мәктәпнең ел саен әлеге акциядә катнашуы өчен бар көчләрен куя. Һәм мотивация бик зур, яхшы призлар һәм яхшы сума акча безнең мәктәп файдасына була. Сумма денег, которая идет на благо нашей школы.
13 мәктәптә экологик тәрбия сүз генә түгел, ә реаль эшләр белән күренә. Мәктәп укучылары ел дәвамында пэт шешәләр һәм пластик капкачлар җыюда актив катнаша. Шуңа өстәп пластикның төрләргә бүлеп, капкачларны этикеткалардан аерып, калдыкларны аралау белән шөгыльләнә. Мәктәпкә керү белән контейнерлар урнаштырылган. Анда укучылар һәм укытучылар калдыкларны җыя. Шулай ук бу эштә мәктәп инициативасын ата-аналар да хуплап ала. Раздельный весь сбор мусора ведем мы. Получается, собираем отдельно все. Вот по каждым контейнерам у нас даже дома. Чүп-чарны аерым җыюны без алып барабыз. Безнең өйдә барысы да контейнерларга бүленгән. Балконда җәй буе җыела. Күршеләр, туганнар ярдәм итә. 20, 50, 80 килограмм пластик җыябыз. 80 килограмм собираем пластика мы это. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңа вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең Әлмәт футбол командасы Россия чемпионатына әзерләнә. 3 ел элек кенә оешкан коллектив быел Татарстан чемпионатында 3нче урын яулый һәм ил дәрәҗәсендәге ярышларга юллама ала. Бу сезон команда өчен зур сынау булды. Егетләр бронза медальләрен яулап 8га8 форматындагы Россия чемпионатына юллама алды. Хәзер Әлмәт спортчылары көндә тренировкаларда тактика, тизлек һәм бердәмлек өстендә эшлиләр. У нас команда молодая, мы всего 3 года существуем. Безнең командага 3 ел гына, ләкин алга таба ышанычлы адымнар ясыйбыз. Быел Татарстан чемпионатында 3нче урын алдык. Россия чемпионатына чыктык. Әлбәттә, максат кубок иде. Әмма ул әле алда. Иң мөһиме тәҗрибә һәм бердәмлек. Чемпионат России по мини-футболу 8х8, формат 8х8. Ну, задачу выполнили. Задачу ставил перед командой попасть в тройку чемпионата РТ и выход в чемпионат России по мини-футболу. Ну, и хотели кубок забрать, ну, как говорится, не в этот раз. Әлмәттә тәҗрибәле уенчылар белән бер рәттән яңалары да бар. Аларның берсе Рифат. Ул узган елларга кадәр командага техник ярдәм күрсәткән. Ә бу сезонда уенчы буларак мәйданга чыга. Ответственность такая, знаете, как внутреннее волнение есть, да, присутствует, и все равно, что... Миндә зур җаваплылык, эчке дулкынлану бар. Команда быел шундый зур планка күтәрде. Кемдер моны хаваскар футбол гына дияр. Тик спортчылар буларак җаваплылыкны аңлыйбыз. Безгә ышаналар. Кертемләр булды. Шундый зур сезон үткәрелде. Көч куйдык. Без җаваплылыкның зур булуын аңлыйбыз. Наши силы, да, которые мы привнесли в победы в эти команды, мы понимаем, что ответственность у нас самая большая. Хәзер егетләр Сочида үтәчәк ярышларга әзерләнә. Кемнәр белән уйнаячаклары җирәбәдән соң билгеле булачак. Әмма Әлмәт уенчылары көчле көндәшләрдән курыкмый. Пока соперников не знаем, честно... Әлеге көндәшләре безне белмибез. Алар булачак җирәбәдә билгеле булачак. Әмма исемлек буенча көндәшләр бик көчле һәм кызыклы командалар. Уйнарга кызык булыр дип уйлыйм. Нинди генә көндәш эләкмәсен, без әзерләнәчәкбез. Һәр хәлдә без үз көчебездән килгәнчә уйнаячакбыз һәм беркемгә дә яраклашмаячакбыз. Мы самому будем готовиться, да, и, наверное, в первую очередь будем отталкиваться от своих сил, играть как бы, ну, от себя, не подстраиваться под кого-то. Я чувствую. Россия чемпионатының җирәбәсе ноябрь башында үтәчәк. Әлмәт үз көндәшләрен белгәч, әзерлекнең соңгы этабына керешәчәк. Команда максаты җиңү һәм яңа дәрәҗәгә чыгу. Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Россиядә бүген тренерлар көне. Бу календарьдагы дата гына түгел, ә көн сайын үз белемнәрен һәм көчен спортчыларның үсешенә биреп, аларның физик формасын гына түгел, ә халкын җиңүгә ихтыярын формалаштыручыларны хөрмәтләү көне. Шуңайдан безнең төшерү төркеме Мирза Тахиров исемендәге 1нче лицейның йөзү буенча тренерлары белән очрашып кайтты. Беренче лицей бассейнында кичләр әнә шулай актив уза. 4 бассейн юлында да балалар йөзәргә өйрәнә. Монда бер юлы 2 тренер эшли, һәр кайсының үз төркеме. Бүген Азат Марданшин җитәкчелегендә 4 яшьтән 14 яшькә кадәр 70-кә якын бала йөзәргә өйрәнә. Шул ук күләмдә балалар Анастасия Зияддинова командасында да. Азат Марданшин 13 ел тренер булып эшли. Бүген ул үз һөнәренең аңа туры килүен таный. Тут только одно терпение. Балалар белән эшләгәндә түземлек һәм балаларга мәхәббәт булуы мөһим. Аларга күп кирәкми. Аралашсаң, аларны тыңласаң, әзрәк уйнап алсаң, алардан да бәхетле кешеләр юк. Һәм алар белән бер тигез булырга да кирәк. И были с ними наравне. Тренерлар йөзү техникасыннан кала дөрес сулыш алырга һәм хәрәкәтләрне координацияләргә өйрәтәләр. Аларның төп һәм мөгаен иң мөһим миссиясе һәр балага судан куркуын җиңәргә булышу. Чөнки һәр бала да бассейнга кую керә алмый бит. Мы
всегда, когда выходят из бассейна и девочки, и мальчики, они выходят довольными. Но иногда он может ругаться, например, там на 10 минут высадить на скамейку, со мной уже такого бывало один раз. Анастасия Зиаддинова yüзу бойынша тренер болып 5 жыл эшли. Оңарда 4 яштан башлап балалар шөгыльләнә. Зурлар өчен төркемнәре бар. Анастасия спорт ныклыгын гаиләсеннән алган. Аның әнисе профессиональ чаңгычы, әтисе кул көрәше остасы. Үзендә рух көче тәрбияли. Мондый атмосферада спортка мәхәббәт кызларына да бирелгән. Һәм бүгін ул балалар өчен дус та, остаз да булып өлгергән. Мне просто в целом нравится с ними работать. Миңа балалар белән эшләү рәхәт, аларның йөзергә өйрәнүләрен күрү үзе бер бәхет. Балаларның уңышларына ата-аналар да сөенә безнең белән бергә. Просто нравится смотреть за процессом, и нравится то, что родители радуются, дети радуются, когда добиваются каких-то успехов в плавании. Она очень классная, это самый лучший тренер на свете. Она гоняет нас, мне это нравится. Вот. Это тренер мечты, это самый классный тренер. Больше таких тренеров нету. Я люблю за то, что она хорошая, счастливая, меня всему учит. Самый любимый тренер. Я желаю, чтобы она также любила свою работу и занятия приходили также весело. Бала нинди генә түгәрәккә йөрмәсен, әти-әниләрнең һәм тренерның аңа ышануы кирәк ди остазлар. Анастасия Петровнага минем 2 балам йөри, 2 улым, Алим белән Инсаф. Алар инде аңа 1 ел шамасы йөриләр. Анастасия Петровна ул зур хәрефтән тренер дип әйтеп була, чөнки ул аларга үзенең бөтен көчен кертә. Чын күңелдән мин барлык әти-әниләр исеменнән аны тренерлар көне белән тәбрик итәм. Киләчәгендә аңа уңышлар телим. Алсу Ахмаджанова, Алия Муратова, Яңгыр вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шулар иде Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.